Рәхмәт. Хөрмәтле Гөлназ апай, Шаһзат Галимҗанович, Азат Киянович, Гөлнара Зәкәриевна, сессиядә катнашучылар. СССР Конституциясе чынлап та болай дип языла инде, Советлар Союзы Коммунистлар партиясе совет җәмгыятенең җитәкче һәм юнәлеш бирүче көче булып тора. Мин үземнең чыгышымда Актаныш районы оешмасы һәм бу законның ничек үтәлешенә тукталып үтмәкче булам. Актанышта да ул елларда район оешмасы, аның райкомы, беренче секретарь, район җитәкче һәм юнәлеш бирүче көче булып торды. Һәр хезмәт коллективында, әгәр дә өч КПС члены булса, Башлангыч партоешма төзелде, аның җитәкче органы, комиссар санына карап инде, өч КПС члены булса, секретаре, партбюро әйтсә, партком сайланды. Алар коллектив эшчәнлегенә чынлап та юнәлеш биреп тордылар, башлангыч партоешмалар делегатлар сайлап, партия конференция үткәрделәр. Партия конференциясе сайлау чорына район партия комитеты сайлана иде. Шуннан соң пленумда райкомның беренче секретаре, икенче һәм өченче секретарьлары, бюро членнары сайланды, бүлек мөдирләре билгеләнде. Беренче секретарь гадәттә ул гомуми җитәкчелек өчен җавап бирде, икенче, өченче секретарьлар идеология яисә авыл хуҗалыгы өлкәсендә эшләделәр. Беренче секретарь, сүз дә юк, КПСС өлкә комитеты тарафыннан тәкъдим ителә иде. Менә 1965 нче елда Актаныш районы кабат торгызылганнан соң эшләгән секретарьлар, Сафин Салих Гарифуллович, Самигуллин Мәгъфүт Гарифович, Низамов Таләп Мирзамөхәммәтович, Әхмәтьяров Наил Насыйбуллович, Нурлыев Нургаян Гаянович, Салихов Фәрит Муллагалиевич. Алар, менә монда карасагыз, боларның өчесе КПСС өлкә комитеты тарафыннан читтән тәкъдим ителгән, ә өчесе инде үзебезнең районда ның җитәкчеләре. Алар барысы районның социаль һәм экономик үсешенә зур өлеш керткән шәхесләр. Әйткәнемчә, райкомның икенче һәм өченче секретарьлары партконференция карары буенча я идеология эшен алып бардылар, я авыл хуҗалыгы юнәлеше буенча эшләделәр. Авыл хуҗалыгы районы буларак, авыл хуҗалыгы буенча эшләүче секретарь төп фигура булып саналды. Озак еллар бу постта хезмәт куйган Камилҗан Равил Әхтәм улын аеруча әйтеп китәр идем. Агроном, Аннан соң Чишмә колхозында партком секретаре эшләде. Ул шактый тормыш тәҗрибәсе туплаган җитәкче иде. Гомумән, авыл хуҗалыгы секретаре турыдан-туры авыл хуҗалыгы идарәсе, хуҗалык җитәкчеләре, белгечләр белән эшләде. Ә 1982 нче елда КПСС Үзәк Комитетының пленумы булды, анда инде ул авыл хуҗалыгы мәсьәләсен карады. Шуннан соң райкомнарда авыл хуҗалыгы бүлекләре төзелде. Эш тагы да җайга салынды. Тулы бер аппарат, бүлек мөдире һәм ике инструктор барлыкка килде. Әлбәттә, КПСС райкомы эшчәнлегендә төп юнәлешләрнең берсе ул идеология эше тора иде. Чөнки тәрбия эше, җәмгыятьнең киләчәге дигән сүз. КПСС райкомы аппаратында бу юнәлештә эшләүче хезмәткәрләр дә күбрәк булды. Идеология секретареннан тыш, пропаганда һәм агитация бүлеге мөдире, ике инструктор, парткомитет мөдире, анда китапханә мөдире, барысы алты кеше. Бу бүлек мөдирләре булып эшләгән җитәкчеләрдән Атнагулов Марс Гайнулла улын һәм Борһанов Илфат Гафур улын аеруча билгеләп үтәр идем. Моннан соң бит әле безнең авылларда башлангыч оешмалар, агитколлективлар, белем җәмгыятенең башлангыч оешмалары эшләп килде, партия укулары алып барылды. Авылларда радиотапшырулар, стена газеталары чыгарылды. Һәр хезмәт коллективында экономик укулар оештырылды. Агитаторлар, пропагандистлар, лекторлар район буенча хәтта бер меңнән артып китә иде. Аларның осталыгын арттыруга зур игътибар бирелде. Әйтик, политик һәм экономик уку пропагандистларын өйрәтү буенча Казанда ел дәвамында бер атна курслар оештырыла иде. Чынлап та, бу зур эш алып бару укытучылар, мәдәният хезмәткәрләре, белгечләр җилкәсенә төште. Аларны берсе дә зорламадылар. Зорламадылар. Алар моны шулай кирәк дип кабул иттеләр. Кайвакытта бер укытучы, бер кеше, пропагандист та, агитатор да булды, стена газетасына чыгарды. Бу бит әле эш сәгатеннән соң. Ә әзерләнеп бу вакытны ала. Юбилей сессиясе булса да, сезне әзрәк күңелегез күтәреп алыйм инде. Шул вакытта без пропагандистлардан Анкета алган иде. Анкетада әйтә ул, русча языла дигән. Шундый сорау бар иде. Что мешает пропагандистской работе? Дигән җавап бер рус теле укытучысы авылдан әйтеп тормый инде. Что мешает дигәч, пьяный муж, сырые дрова дип язып куйган. Чынлап та, байтуңа йөрәк исерек булса, чи утыр булса, рәхәт түгел. Шуны да әйтер идем, пропаганда һәм агитация эше узган гасырның 70 нче елларында КПСС райкомының идеологик секретаре булып Хәләф Мөхәммәтович Низамов эшләгәндә аеруча җанланып китте. Идеология эшенең төп тармакларының берсе булып район газетасы торды, Игенче даны газетасы. КПС райкомы анда эшләүче журналистлар туплауга зур игътибар бирде. Озак еллар редактор булып эшләгән Шәехов Рафис Габдулла улы КПС райкомы бюросы члены иде. Бу үзе күрсәтеп тора, игътибарның нәрсә икәнлеген. Игътибар итәсе, сүз әйтәсе килә, райкомның оештыру бүлегенең төп эшләреннән берсе булып кадрлар резервын булдыру иде. Райком номенклатурасында торган һәрбер кеше кадрга алмаш әзерләнде. Төрле чаралар кулланды бу исәптән. Партия бурычлары бирү, төрле органнар сайлау, сынап карау, димәк, иң мөһиме, аларны укыту, өйрәтү. Әйтик, колхоз председателе буласы кешеләрне алты айлык курсларга укырга җибәрә идек. КПС райкомының төп резервлары берсе ул ЛЦМ райкомы, район комсомол оешмасы булуын әйтми кала алмыйм. Ул вакытта райкомолда унга кадәр кеше эшләде. Аның да эш секретаре, оештыру бүлеге инструкторлары бар иде. Ну, төрле вакытта төрлечәрәк булды, чөнки комсомол документларын арттырганда ике-өч кеше өстәлә иде. Партия комсомолда иң җаваплы эшләр йөкләде. КАМАЗ, Удар комсомол төзелеше булуын искә төшерәм. Беренче КАМАЗ тапшырганда Лыксов өлкә комитетының бер меңлек отряды составында безнең районның 20 кешелек отряды заводта ике ай эшләп, Республика отрядлары арасында ярышта җиңүче булуын горурланып искә алам. Лыцев райкомының беренче секретарьлары Фаил Шәмсуллин, Фәрит Әхмәтишин, Инсаф Андрияров, Фагыйль Бариев, Илфак Ибраһимов, Айрат Кәрамов районның тормышында сизелерлек эз калдырдылар. Лыцев райком аппаратында эшләгән Нәфисә һәм Фәйрүзә Харисовалар, Вәсим Вахитов республика күләмендә танылды. Энгель Нагович үзе дә бит комсомолда эшләп, чыныгып, Лыцев райкомының икенче секретаре булып эшләп, партия эшенә җибәрелгән җитәкчебез. Ул инде мәктәптә үк Лыксын өлкә комитетының Мактау грамотасы белән бүләкләнгән иде. Нурлайга әнә килеп тапшырган иде беренче класста. Шуңа әйтәм. КПС райкомы эшчәнлегендә хезмәт кешесе һәрвакытта да чын-чынлап беренче планга куелды. Әйтик, менә партиягә интеллигенция вәкилен бер кешене алу өчен таләп шулай иде, өч хезмәт кешесен алырга кирәк, шуның икесе Луксевчина булырга тиеш, берсе хатын булырга тиеш. Шунсыз интеллигенция вәкилен партиягә алып булмады. Хезмәт өчен бүләкләр вакытында да шул ук тәртип. Районыбыздан шул чорда менә Ленин ордены кавалерлары әйтелде. Алар барысы 31 кеше. Илебезнең иң югары бүләге бирелгән. Шуларның унсигезе гади хезмәт кешесе. Бер Ленин ордены кавалеры Зөлфирә Каһирова безнең арада. Аңа бу бүләк 60 ел элек бирелгән. Ул чорда кешелек хезмәтенә бәя бирү үз югарында булып әйтер идем. Истә калган 1976 нчы ел йомгаклары буенча 109 райондашыбызга орден һәм медальләр тапшырылды. Бер елны. Районыбыз кабат оеша өчен үтү белән үк Актанышта бөртекле культурада югары уңыш алган өчен КПСС өлкә комитеты, Татарстан ТАССР Министрлар Советы, республика профсоюзлары, ВЛКСМ өлкә комитетының күчмә кызыл байрагы тапшырылган иде. Шуннан соңгы елларда да райондашларыбыз Актаныш игенчесе исемен дә тапшырмадылар, традиция дәвам итә, соңгы елларда терлекчеләребез дә республикада алдынгы урынга чыктылар. Киләчәктә уңышлар тагын да зуррак булыр дип уйлыйм. Игътибар өчен зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт.